дуслар, эфирда Кабат, мин Ирке. Татар эстрадасындагы бүтүн яңалыклар белән бүген сезне мин таныштырырмын. Гүлназ Батталова бии башлаган. Лилия Хайруллина Нью-Йоркта кала язган. Булат Бәйрәмов Төркиягә киткән. Хәзер барысын да рәтләп сөйлим. Азакка сузмай башлыйк. ТМТВ премиясы лауреаты Дилия Әхмәтшина иҗатта кайный. Исегездә булса, Дилиянең клип төшергә планы бар дип сөйләп узган идек инде. Һәм ниһаять әлеге клип төшерелгән. Сөйәрмен җырына Мәскәү каласында заманча итеп клип төшердек. Бик матур килеп чыкты, ләкин бюджетын әйтмим диде җырчы. Сценарийсын үзе төзеп, кайда, ничек төшереләсенә кадәр үзе хәл иткән Дилия. Талантлы кешедән бар да була инде ул, мин әйтәм. Молодец, клибыңны көтәбез. Татлы хисләр, бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шун сөю. Бу җырчылар бер дә урынында тормый инде, Берсе клип төшерсә, икенчесе профессиональ рәвештә бию белән шөгыльләнә башлаган. Күптәнге хыялын тормышка ашырып Гүлназ Батталова бию студиясына язылган. Азрак булса да бию белә идем инде, ләкин биюнең дә асылы бар. Аны өйрәнү җиңел түгел, дип уртаклашты Гүлназ. Җырчы декабрь айында танылган бию студиясы Тодысның отчет концертында була. Һәм шуннан соң ул мин дә биергә тиеш дигән карарга килә. Азакка сузмый гыйнвар аеннан ул студияга языла. Гөлназның төркеменең инде зур җиңүе дә бар. Бию фестивалендә катнашып алар югары дәрәҗәгә ия булалар. Җырчы монда гына тукталып калырга теләми. Киләчәккә биюле чыгышлар ясап, тамашачыларны шаккатырырга әзерләнәм, ди Гөлназ. Salqin sular aqsa, söndürüp uşaqni basarma. Belki esse yaqinlardan jelib parday ko'kka asharma. Sanalarga to'la dunyo, o'z maqsadingga sen to'g'ri qol. Olda yo'l og'ir bo'lsa da nasalarga oshiqma. Egilangan shaqda bara-bara yonatanglar olda bor izlarni yodida. Meros bo'lib qolgan ota-boboday balam borsa yo'ldan biz otlaymiz olqa. Бар кешене кызыктырып, көн сайын әле Нью-Йоркта, әле Майамидан фотолар кертүче Лилия Хайруллина ниһаять туган ягыбызга әйләнеп кайткан. Лилия шул дәрәҗәдә ошаткан Американы, хәтта шунда калмакчы да булган. Анда барысы да башка, кешеләр, атмосфера, җәмгыять. Мин гомумән сәяхәт итәргә яратам. Ләкин монысы озакка истә калачак. Күптәнге хыялларым тормышка ашты. Рәхәтләнеп ял иттем, дип сөйләде җырчы. İrelerde buz kalsa toplanam. Tuğan yaka işten gene sağışlanıp uylayman senin hakta. Mende boşlar meselenden aşkınam tuğan ilge sihri tartu keşi bulgan sihri tuğan jirge
ял итеп кайтса, Булат Бәйрәмов май бәйрәмнәрен берләштереп, гаиләсе белән Төркиягә юл тоткан. И рәхәтләнәләр инде. Кызлары Төркияне өйрәнә. Ләйсән кызына Булат Төркия ризыкларына бәя биреп йөри. Әле рестораннарның берсендә үзен шеф-повар итеп алып калмакчы булганнар дип сөйлиләр. Булат, җаный, исән сау гына урап кайтыгыз берүк. Тәмле крәш синсез тәмле булмас бит, эй. Сине генә бит син кояшым, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Эй җанкаем, җанашыңла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, эй җанашым. Уникс концертлар залында узган зур концерт тамашасына бардыгызмы? Җитешмәдегезмени? Борчылмагыз. Нәкъ менә сезнең өчен шоу-биз тапшыруының корреспонденты Данир Зиннатуллин зур концерттан кызыклы репортаж әзерләгән. Шәшкә, Айрат Сафин, Эльмира Сөләйманова һәм башка йолдызлар белән аралашкан. Ниләр сөйләгәннәр икән? Бергәләп карыйк әле. Сәлам дуслар, бүген без Уникс концертлар залында сезон ябылу уңайыннан оештырылган зур концерт программасында. Әлеге концертта сезон барышында иң актив һәм иң популяр артистлар чыгыш ясаячак. Әлеге концерттан без сезгә кызыклы видеорепортажны күрсәтергә әзербез. Кызыклы әңгәмәләр һәм инде кайнар яңалыклар бары тик сезнең өчен. Регина, бу сезонда сен бик күп тырыштың, яңа җырлар яздырып, альбом тупладың. Шулай дип MTV премиясында номинант булып, лауреатка әйләндең. Ел ачышы номинациясында, әйме? Менә иң ошаган, иң истә калган процессы кайсы иде менә? Премия алу, җыр яздыру, җырлар, клиплар төшерү, клипларда бит әле син яздырдың. Менә 2 клип төшердем. Клип төшерү процессы бик кызык. Аны актерларны сайлау, костюмнарны тектерү, сценарийны язу бик кызык минем өчен. Һәм инде кызыктырып киттем. 3нче клипны төшерәм Алла берсә, җәй көнне. Бу сезонда бик катынлык эшләдең. Куйган максатларыңа ирештеңме? Менә үзең куйган максатларга. Үзем куйган максатларга ирештем дип әйтсәң дә була. Чынлап та Аллага шөкер, менә тагын бер ел үтеп китте. Инде 2нче елга да шулай матур гына иттереп эшләп чыгарга өчен саулык барыбызда. Саулык, сәламәтлек барсына да. Бу сезонда менә сиңа үзеңә иң ошаган мизгилләр кайсылар иде? Бар идеме андыйлар менә? Уйламыйча да җавап бирә торган. Уйламыйча шул Татар җыры фестивале инде менә. Беренчедән әйткәндә һәм инде театраль солянка белән япкан идекме теге сезонны? Менә шул. Менә шул әйберләр бик күңелгә атып, чын күңелдән кем әйтмешли әйбәт булган иде. Син әйтеп узган 10нчы алтын барсын Алла бирсә алам да шуның белән ял итәм дигән. Ләкин инде бу сезон бетә, вакыт тиз бара, яңа сезон башланачак, Татар җыры фестиваленә дәгъва кылу башлана бит инде, җырлар тәкъдим итәләр. Теләк бармы? Беләсеңме, минем хәер икенче теләк уянды. Хәер бит TMTV премиясында тутырга килде. TMTV премиясында уңга хатлы тутырасы килә башлады. Менә шул хәзер кабында башта. Син теге уендагы сыман бер уровеньне узгач икенчесенә күчергән шулай. Мен теге менә кеше психологиясында әйтәләр бит. Кеше 10 ел саен үзенең профессиясын үзгәрттереп торырга тиеш ди. Минем дә менә шулай. Дыр дип уйлыйм инде мин. Көндә чыгам синең юлларыңа, узгарыңны синең көтәбез. Аллана шулар күреп кирә, яр бирсен, яр үткәнсен. Әйтергәләр сөйләр, әйтергәләр китамы. Узар шуларым беләр, сабырдан сине дуймагы, сабырдан сине дуймагы. Әйтергәләр сөйләр, әйтергәләр китамы. Узар шуларым Менә бу сезонда дип әйтәс килә, Барс Медиа белән TMTV каналы белән бик менә шундый яхшы мөнәсәбәттә эшли башладың. Җырлау китап шурын алып барасың бит инде. Менә бу синең иҗатыңа зур йыгынты ясадым икән.
Әлбәттә ясагандыр, бу яңа яктан ачылу, яңа яктан күренү, яңа сулыш, яңа миңа үземә дә яңа эшләргә, яңа стильдә, яңа уйлар белән, яңа фикерләр, яңа танышлар белән сезнең белән таныштык, TMTV каналы белән таныштык, андагы җитәкчеләр белән, эшчеләр белән, егетләр, кызлар белән таныштык, барысы медиа егетләре, кызлар белән таныштык. Бергә эшлибез, бергә аралашабыз. Без бит инде барыбер шушы татар сәнгате, татар сәхнәсе, татар эстрадасы без бит инде барыбыз да бер Казанда кайныйбыз. Шуңа күрә бергә булып, бердән булып шушындый зур концертларда да бергә чыгыш ясарга насыйп булсын. Biz birga bo'lganda g'ana bizda kuch bo'lacak, birga bo'lacakmiz, barisidan shab bo'lacak, super bo'lacak Alloh tilasa. Var yakınımı bağlaşarım, sarılmayı durmayı geçir. Ülkeyi aynı sağlar, tükerek bir dizilir. Üze bezine gelmedi, yakınına girmedi. Bizim bir kaşar sır bilmedi, bir kaşar sır bilmedi. Endi sezon yopilib sezon turida sizlashib olaylik. Biyilgi sezonda siz endi rayonlar bo'yicha, respublikaning rayonlari bo'yicha gastrollar bilan, konsertlar bilan chiqib ketdingiz. Nechigirак mana sizga? Qanaqatmisiz, ishimi? Birinchi topqir bit hali. Allohga shukr Damir, mana bugungi kunda 138 konsert ishladik. Bu endi avullar, rayonlar oktyabrning 15-dan olib bek ko'p ish ishlandi, bek ko'p yerlarda bo'ldik. Rahmat hurmatli tomoshachilarimizga, bizning konsertlarimizga, bizning ijodimiz bilan yaratganingiz, kelganingiz uchun Alloh rahmat. Bek zo'r rahmat. Ощущение var, urishimishli bek aybat. O'z konserting rahat, tomoshachi seni ko'ru, sening tomoshachi bilan birga shusha emotsiyaga, shusha hislarni kechirish o'zine ko'ra bir rahat. Yaqinroq bo'lmaymi hammasi bilan da. Qaras, bu yil TMTV premiyasida da'vo qilib jengib chiqdingiz. Endi bu mezgillarda eng o'xshagan momentlari qo'shadi. Qizil kilam bo'ldi, chiqishingiz, andan hali aralashuvlar, artistlar bilan birga bo'lib, eng o'xshagan mezgil qaysi yerda edi? Premiyani qo'lga tutuv. Eng o'xshagan mezgil repetitsiyada bizga qo'yilgan nomer biyularni ko'rgach, albatta ko'ngilga bir jilg'i kirgani, ham endi kiyimlarini ko'rgach bizning kiyimlar tegi bitirilgach, o'zimizning obrazini ham albatta endi statuetka olу, tomoshachi oldida o'zine ko'ra bir daraja, chechaklar, zo'r biru, tomoshachilar eng zo'r baxti tomoshachilar internetda yozuv, VKontakte, Instagramda qutlaymiz sizni tomoshachi bizning bilan bo'lgani uchun. Kommentariyalar, qutlovlari, ayni. Bu yil TMTV premiyasida Qizil Kilamdan da o'zirga nasib bo'ldi deb isimda birga shunda qo'ynadik deb aytam. Nechagirак senga TMTV premiyasida ishadimi? Tatar jiri bilan TMTV premiyasini chog'ishtirganda bizga TMTV premiyasi ko'proq ishi Tatar jirina qaraganda. Kruto, mana aytdilar, kruto, evet. Meni shulay yaratib TMTV premiyasini kuzatib borasan ekaningni angladim. Ikkinchi yilga da'vo qilib endi jingirga tilar edingmi? Onday tilak bormi? Biz endi o'z ustimizda ishlaymiz, siz endi ko'rib turasiz. Endi mana bu top klip topshiriqlaringizda da biz hit paradda birinchi o'rinlarda boramiz. Ham endi bizning mana albatta endi TMTV shul video bilan beyli bit endi. Mening uchun umuman videoning rusha etmishlik показатели ul YouTube kanali. Mana onda qorilar ekan, qorilar. Uni kishi qorisi kelar ekan, ul bir necha topqir qorin.
Күптәннән күрешкән юк, дөресен әйткәндә, бәби тапканчы күрешеп калган идек. Ничегрәк синең хәлләр бәби тапкач, ничегрәк үсәсез? Менә Аллага шөкер, менә 8 ай үтеп китте. Әле генә бушадым, әз генә, көндез генә. Төнлә мин инде бәби янда кирәк. Менә концертларга әз генә чыга башладым. Әмма дә ләкин сезон бетә бара. Хәзер инде тиздән яллар Алла берсә. Ял итәбез. Бәби инде безнең Аллага шөкер үсә. Инде 8 ай булды. Бәбинең исеме ничегрәк? Беренче улыбыз инде безнең Камил. Аңа инде 4нче яшы китте. Икенче кызыбызга Ясмина дип куштык. Ясмина дигән исем шундый кызык. Гел очрата торган исем түгел бугай. Кем сайлады? Менә беләсеңме, мин беренче тапкыр шушы исемне ишеттем. Әмма дә ләкин ул вообще бик популяр исем булып чыкты әле. Без аннан соңыннан гына белдек. Безнең туганнар арасында мин ул исем юк. Biz birinchi topqir eshitdim, shunga ko'ra Shodir Ruslonga da menga da Ruslan qo'shdi endi albatta isimni. Bu obrazni o'zing o'ylab chiqardingmi? Kim o'ylab chiqardi? Nindi majlisga? Biz endi birgalashib, minnem dizayner Lara Shayxi bilan TMTV pремиясына kostyumni tikdik. Ham endi biz ishni yasagan edik. Mana bu birsi. Диана, синең быел бик күп вакыйгалар булды. Машина алу, клип төшерү, TMTV премиясына ия булу. Менә искә төшереп җибәр әле. 2нче елга, яңа сезонга теге машина белән шаккатырга уйлыйсыңмы? 2нче елга бер КамАЗ белән киләмдер инде. Мин сиңа теге вакытны әйткән идем бит. Сүзеңдә торасың инде. Әйе. Бер килеп төшермә әле мин. Бу күлмәкне кем уйлап чыгарды, каян алдың? Бу күлмәкне инде стилистыбыз безнең Алина Бадурдинова белән берлектә инде без уйлап чыгардык. Минем фигурага туры китереп, тегүчесе инде Йолдыз исемле бер бик талантлы кыз бар тегүче, менә аның белән эш итәбез. Вот шушы күлмәкне мин инде махсус үземнең Казан концертыма һәм шулай ук TMTV премиясе концертына да диеп тиктердем. Мин үземә бик уңайлы, шул хәтле җайлы күлмәк булып чыкты, дуслар. Так что тиктергән күлмәк гадәттә яхшы утыра диләр. Әйе, тиктергән күлмәк яхшы да утыра, ул фигурага карап утырына, соң сәхнәдә йөрергә, биергә, хәрәкәтләнергә, кулны күтәрергә элементарный инде уйлап карасаң, ул җайлы булырга тиеш. Һәм җырга туры килергә тиеш. Бу образны без инде TMTV премиясында күрдек. Әйе, һәм клиптагы образны. Бу образны үзең уйлап чыгардыңмы, ярдәм иттеләрме? Ничегрәк, каян килде бу идея? Үзем уйлап чыгардым, ләкин ярдәм иттеләр. Әлбәттә минем дизайнер Луиза Скипина миңа булышты. Бар минем концерт костюмнар Луиза тегәннән. Синең өчен быелгы сезон бик уңышлы булды. Татар җыры, TMTV премиясе. Син үзеңә нинди кире сольный проект белән сәхнәгә кайттым. Мин бит 3 ел ямлы белән янып йөрдем. Һәм ямлы барсында да ямлы чыгыш ясадык ямлы белән. Һәм менә тагын кабат мин сольный Назбатова килеп чыкты. Әйе, һәм яңа җырлар, яңа җырлар үзем яза башладым. Һәм яңа җырлар менә клипта төшердем, яңа җырыма, Мират җырыма һәм әйе, минем өчен бик уңышлы сезон булды. Кызлар көнләшмиме? Кызлардан сорадым я. Кызлар китеп баргандыр, бәлки, аларны күргән идем. Ләкин бармы, сизеләме соң?
алар миңа бик ярдәм итәләр, поддерживают мине. Демәк, көнләшү хисе сизелми. Сизелми юк. Гөлназ, синең белән соңгы очрашканда, бу сезонда инде синең татар теленә ничектер бәйләнгәннәр дип тә белә идем. Ничектер авыр сөйләшәсең дип, татар теле өстендә эшлисеңме? Әлбәттә эшлим һәм бу сүзләр дөрес. Мин бу сүзләргә Негатив карамыйсың. юк, чөнки ул дөрес сүзләр. Мин тырышам. Ачыланмагыз инде миңа, пожалуйста. Мин тырышам чынлап та. Инде дөресен әйткәндә, яңа профессия барлыкка килү белән синең белән интервью төзеп, сөйләшеп әңгәмә корырга да мөмкинлек юк. Син күзгә дә карарсың, бәлки теге сөйләшергә уңайсыз. Алып бару профессиясе дип әйтәмсең инде. Яңа яктан ачтың үзеңә, ничегрәк ул? Бу минем өчен инде ничә ел сәхнәдә эшләсәм дә, әлбәттә бу яңалык минем өчен. Теге әле мин үземне мәктәптә теге экзамен бирә торган бала кебек кенә хис итәм. Тамашачы алдында тик кеше әйтү буенча, якыннарым әйтү буенча, бик тәнкыйтьне әйтергә яратучы кешеләр, продюсерларым әйтү буенча, бу минем әкреннән ничә гына килеп чыга бугай. Бу минеке. Нәрсә митендә әйтәсең, мин бер качанда үземнең чыгышларымны карамыйм дисең. Алып баруыңны карадыңмы? Нинди булса записьләрдән? Юк, карамыйм. Конкретный кешеләрем бар. Моның белән шөгыльләнә торган һәм миңа бер качанда миннән куркмыйча дөресен турысын әйтә торган. Кайсы бер әйберләрне без барыбер сәнгать кешеләре күрмәүебез дә бар. Минем бик якыннарым, теге мин бик әйбәт биргән кешеләр беләләр минем үземнең ялгышларымны, шуңа күрә бар дик алар белән киңәшләшәм, үземне мин тыңларга, карарга бер дә яратмыйм. Аңлашылды. Хәзер инде сезонга килгәндә, бу сезонда иң ошаган, иң истә калган мизгилләр. Бу сезонда иң истә калган мизгил әлбәттә татар җыры. Татар җыры, ТМТВ премиясе. Быел минем бу сезонда минем сольнигым булмады. Мизгилләр Шуны сорыйсым килгән. Без 7 октябрьдә Путинның минем сольнигым булырга мөмкин Путинның туган көндә яисә үземнең туган көнемдә. Үткән минем үземнең туган көндә булды. Быел мин 7 октябрь Иң текә иратның туган көнендә үземнең сольник концертын эшләргә җыенам. Белеп эшлисеңме 7-нче? Белеп эшлим, белеп килеп алдым 12-та көн. Чөнки мин бер көнем үтми Путинның бер сурәтен карамасам да, аның турында бөтен информацияны карап торам. Бу безнең өчен яңалык. Ни өчен безнең президентым белән бер яшьтә аның кебек ират җир шарында юктыр кебек, ул теге әлбәттә минем иремнән соң инде, әйме? Бу мин җитәкче буларак аңа сакланам, кеше буларак аның характерына мин үлеп аның эшенә, аның үзен тотышына, аның күз карашларына, аның фикер йөртүенә үлеп битеп гашык. Сине тотарга авыр, менә дөресен әйткәндә, бүген ничектер менә хәзер 1-2 минутыбыз бар. Сөйләп җибәрәләр. Сөйләп үзенең эше булырга тиеш, гел сценарий турында уйларга, гел эшләргә, менә әле тәнкыйть сүзләр килеп әйттеләр. Менә әзрәк булайрак кирәк, тегеләйрәк кирәк дип, шуңа күрә уже шуның турында уйлыйм хәзер. Ел сезон ябылу концертын ничегрәк бара, энергетикны сез сизәсез бит инде, энергетикны сез бирәсез. Вот, энергетикага килгәндә, дөресен әйткәндә, бүген концертка шундый шәпски халык җыелган, ял итәргә килгәннәр күренеп тора. ТМТВ премиясын искә төшерик, дәгъва кылдың иң яхшы алып баручысы номинациясында бит инде. Ләкин җиңеп чыкмадың, бераз нәтиҗә кызгану хисе бармы ул яктан? Яисә син Булат өчен шат кынамы? Я, дөресен әйткәндә, әлбәттә шат. Коллегалар булып яшибез, белән дусларча яшибез. Монда
нәрсә дип әйтергә инде. Әгәр дә сайлап алынганнар икән, димәк, үзләргә генә сайланып алган нәрсә түгел. Булыр әле безнең тырышачакбыз. Әле син дә булырсың, Алла без номинантлар арасында. Номинантлар арасында булу ул үзенә күрә инде бер дәрәҗә бәхет дип әйтим инде. Шуңа күрә булыр. Алла берсә безнеге булганы булыр. Иркә яхшыракмы, яисә Булат яхшыракмы? Нәрсә буенча? Алып бару буенча? Һәрберсенең ике стиле бар. Әгәр дә алар бөтенесе бер стильдә алып барган булсалар, мин сайлап әйтер идем. Абылай гына әйтә алмыйм берсен әйткәндә. Бер дә тик тормас икәнегезне беләм. Яисә концерт, яисә мәҗлес, яисә үзегезнең сольный концертлар белән йөрисез. Арасызмы менә әйтегез әле дөресен. Ардыртамы? Ардыртама дип алай теге ару сизелми, чөнки бер бална кирип кеткәч, бер дулкынга, әйме? Ул шулай бара да бара. Әгәр теге вакыт ялсырыйсың, бер көн йокларым дип ләкин барып чыкмый икән ул. Ничек ял итәргә яратасыз менә арган вакытта? Biz ял итәбез гаилә белән, өйдә тәмле пешереп, балалар белән, экзотический әйберләр белән. Диванга дүртебез дә тезелеп ятып, телевизор каршында бар. Пешергән әйберне. Тәмле бер пешергә яратабыз. TMTV премиясында искә төшереп узыйк. Кызыл келәм, сәхнәдә чыгыш ясау, премияны кулга алу. Менә ул мизгелләрне искә төшереп нәрсә әйтә аласыз? Ул мизгелләр һәрвакыт истә кала торган мизгелләр. Чөнки алар нәрсә әйтим, елга бер генә була торган мизгел. Әгәр инде сине халык ярата икән, әле ансы да халык яратса гына була торган мизгел. Шуңа күрә һәрвакыт истә әзерләнәсең. Бөтенләй икенче әйбергә әзерләнгән теге шундый менә экзамен әзерләнгән кебек, син гос экзамен бирәсең. Укыра кергән кебек шулай әзерләнәсең. Каушыйсың әйме кая. TMTV телеканалының баш редакторы Лилия Кадырова, исәнмесез дип әйтим инде. Исәнмесез, бүген минем бөтен командам Уникста икән, исәнмесез. Инде беләсеңдер нинди сорау икәнен дә, ул да булса TMTV премиясына кагылыр. Ул ничегрәк узды, үзегез ничегрәк канәгатьме узган премия белән? Бөтен сорауларда соңгы көннәрдә бар тик TMTV премиясы белән генә бәйле. Үзебез канәгатьме дип кеше иҗат кешесе тулайым бер кашанда канәгать булырга тиеш түгелдер ул. Кайбер моментларны без күрдек һәм киләчәктә менә бу моментларны яхшырак итеп эшләргә кирәк икән дигән фикергә килдек. Тамашачыга килгәндә, тамаша залына килгәндә, тамашачы бик югары бәяләде. Аллага шөкер, чөнки без үзебез өчен югары планка куябыз һәм аңа һәрдаим ирешергә тырышабыз. Киләчәктә әле бу ахыргы результат булмас, барысы да яхшыдан яхшыга гына булыр дип уйлыйм. Инде интернетка әйләнеп кайтсак, TMTV каналының туры трансляциясы буенча кабатлаулар булмады дип менә шундыйрак фикерләр ишетергә туры килде. Моның турында нәрсә әйтерсез икән? Аны без үзебездә укыдык та шаккаттык, имештер 3 кат бергә әйберне күрсәткәннәр. Мин үземнең командамда тамчы да шикләнмәсәм дә, шуннан кадәр теге дигит салынгачтан шуннан да бөтен архивны күтәреп, трансляцияларны карап чыктык. Һәм трансляция ничек булырга тиеш булган, шулай итеп барган. Шуңа күрә теге уйнасак имешистага уйныйм, уйнамасак уйнамыйк бу уеннарны. Чөнки ниндидер гынахлары юк телеканалның туры трансляциясе җиренә җиткереп эшләнде. Күз алдыгызга китерегез 6 сәгатьлек туры трансляция. Хәтта Олимпиада вакытында буҗра ачылмады, хәтта туры эфир вакытында финал уеннарында ОРТ каналының туры трансляцияны үзгән моментлары булды. Мин дә әйтмим да Татарстандагы булган моментларны мин глобаль рәвештә генә әйтәм. Шуңа күрә ниндидер рекламный блокның керүен һәм күпмедер сәгатькә соңрак башлану, миңа калсам монда бернинди дә катастрофа юк. Яраткан тамашачы күрде, карады, көтеп утырды. Шуңа күрә әгәр дә сез ниндидер хаталарны, минусларны әйтәсез икән, интернетның тигәгендә утырышлар, телеэкраннар артында. Мин беләм инде бу телеэкраннар артында безне яратып караган тамашачы түгел. Бар тик әйтергә телим, әйдәгез чистага уйныйм. Булган әйберләрне языгыз, булмаган әйберләрне миңа шулай тоелды. Бу минем фантазиямда, безнең һәр ачыклык кертеп бетерегез, кешене ялгыш юлга этеп җибәрмәс өчен дип кенә әйтәм. Инде сезнең өчен быелгы сезон ул да булса инде гастрольләр белән бәйле, сез инде якынайып биттегез. Менә сорыйсым килә,
сәхнәдә мәхәббәт уйныйсыз. Менә хәзер генә тыңлап уздым номерыгызны. Ул менә ничегрәк икән? Мәхәббәт сизелә менә. Ышандырасыз. Бер-берегезне яратасызмы? Менә инде нәрсә дип әйтәм. Матур бит ул. Кеше уйласын, безгә не страшно это. Как бы дуэтлар күп. Но кырыйдан карап торсаң, кемдер тигә какарый, икенче җырчы инде бүтәнә какарый, матур түгел бит. Ә без когда бер-беребезгә карап җырлыйбыз, кеше ышана. Но матур. Миңа үземә нравится, когда мне пускай абсолютно чужие люди без друг друга имя. Матур булырга тиешме, дуэт булашмы бит ул. Конечно. Күренергә тиеш. Менә бер мизгелгә үзегез дә ышанып аласызмы? Менә бер-берегездән инде булса теге мөнәсәбәтләр якынаю. Сөям дигәч. Шул мизгелдә. Сөям дияшме. Минем көләсе килә белмим. Сәхнәдәме? Әйе, шул сөям дигән. Күрми торсам мин юксынам, синнән башка дөньям буш заман. Яратам мин синең күзеңне, яратам мин күңелле сөюңне. Сен чакта җылы назлы җилләр, сиңар сөйкән җилләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия сиңа искән җилләр. Без еш кына аралашканда Татарстан эстрадасын һәм Башкорт эстрадасын чагыштыра идек. Бераз нәтиге Башкортстан эстрадасын кимсетү ягы юк идеме менә ул якта? Юк, аны аңларга кирәк бит теге географический положение белән еще. Бездә бик көчле тавышлар бик күп, талантлы егетләр, кызлар, бик көчлеләр. Чөнки бәлки анда мөмкинчелек әзрәктер күтәрелергә. Шуңа күрә күпчелек сезгә таба киләдер. Ул инде теге Казан Мәскәү кырында, Мәскәү бит инде безнең беренче урында бара. Барсы да теге ничек әле центрга табан тылалар бит. Шуңа күрә әйе, Татарстан ул бөтен татарның бит инде уртасы, үзәге. Шуңа күрә онда сәнгать өстәрәк татарныкы инде. Ул кимсетү түгел, аны кимсетә дип булмый, аның ул бит инде бездән генә килгән әйбер ул теге факт ай. Инде бу безнең сезон ябылу концерты. Үзеңнең менә сезоныңа дип әйтмәсәң менә бу елга ниндирәк нәтиҗәләр, ниндирәк фикерләр? Фикер, менә мин быел бит инде үткән елның октябрендә эшли башладым ТМТВ телекомпаниясе белән, Барс Медиа телерадио компаниясе белән бит инде ул теге Татар радиосы, ТМТВ белән. Минем өчен дә ул минем иҗадымның икенче ступенькасы. Башкортстанда эшләдем мин бер ступенькада, хәзер икенчесенә күчтем. Минем өчен инде бу елга мин җитәрлек үземә не эшләдем. Үсеш дип булмый инде. Үземнең теләкләремә әзрәк ирештем. Бар белгәннәремне сөйләдем, дусларым. Әле тагын яңалыклар ишетермен. Ләкин аларны инде икенче атнага хәбәр итәрбез. Продуктив эш атналары теләп мин Иркә сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.